Мәскәүгә без Газиз Айдарский эзләре буенча килеп чыктык. Чөнки Сарапаның васыяте бар иде. Без аның белән күршеләр идек. Ул еш кына керә иде безгә. Аны якларга да туры килә иде, чөнки ул музыкант буларак көне-төне уйнап пианинода күршеләрен бимазалый торган иде. Алар анда аның балконына мәчүләкселәр ташлар иде, мин аларны күмеп йөридем. Гомумән без бик якын дуслар идек, якташлар дип әйтә башлады ул миңа. Һәм шул вакыт әйткән иде ул. Газиз Айдарский турында ни өчен син радиодан бер генә тапкыр да сөйләгәнең юк? Ул бит бик лаеклы моңарга. Кемнең менә 10 ел эчендә Мәскәүдә шундый зур театр төзи алган. Һәм менә алар ничек итеп шушы Мәскәүне яулап алуларын сөйләгән иде ул. Ничек итеп Газиз Айдарскийның бийек кеше булуы турында. 10 ел эчендә татар театрын тудырып, шушы үзәк театр хәленә күтәреп, Мирхольтлар белән аралашуын аның, шундый зур шәхес булуы турында сөйләгән иде. Әлбәттә, ул бик зур кызыксыну уятты. Театрга багышланган гомер. Газиз Валитов, Айдарский, актер һәм режиссер. 1924 елда Мәскәүдә беренче татар театры төзи. Ул Казанда беренче татар операсы Санияны куйган. Мәскәүдә борын-борыннан татарлар күп булган. Бу хакта аның урамнары ук сөйләп тора. Нишлисең? Татар ул дәүләте булган, дәүләтен югалткан халык. Һәм әлбәттә ул Мәскәүгә башкалага омтылган. Муса Җәлил, Газиз Айдарскийлар вакытында да шулай булган. Бүген дә бик күп татарлар. Газиз Айдарскийның кызы Әлфия Айдарская миңа шундый бер вакыйга сөйләде. Алар яшәгәннәр менә шушы 1812 елны салынган борынгы мәчетнең ишек алдында. Ул йорт караган шушы мәчеткә. Алар анда яшәгән. Җыклатып калдыралар да әти-әнисе Айдарская белән Сара Садыкова китәләр менә шушы Әсәдуллаев йортына спектакль уйнарга. Уянып китә дә 7 яшьлек кыз куркып йөгереп чыга. Ничек бар? Өстендә шулай бик начар гына киемнәр белән залга йөгереп килеп керә. Сарапа күрә дә бик катык борчылып алып чыга Әсәдуллаев ишек алдына һәм утырта мишкәгә дә аны оша кызым шулай ярыймы инде. Аннары гафу итмә дә кызынан шулай төткәләп алгачтын әйтә. Ярар инде ди. Икенче бер вакытта да сине шулай йоклатып калдырмам, спектакльләргә алып керермен, матур киемнәр киендереп дип шундый вәгъдә бирә. Мәскәү каласында Газиз Айдарскийны иң күп күргән бина мөгаен шушы Әсәдуллаев йортыдыр. Ул монда һәр үзенең яңа спектаклен алып килеп күрсәтергә тырыша. Ул биредә Сара ханым Садыкова белән төрле әдәби, музыкаль кичәләрнең һәрберсенә дә катнаша. Ул биредә мәктәп укучылары белән, татар балалары белән туктаусыз очрашып тора. Рус язучылары белән, Мәскәү язучылары белән, татар язучылары белән очраша. Менә шушы инде ул Асадуллаев йортының йөрәге. Шушы залда бик күп спектакльләр уйналган. Монда бик күп очрашулар булган. Бу зал шаулап, гөрләп торган. Табигатьне барыбыз да яратабыз. Сарапа Газиз Айдарский табигатьне үлеп ярата иде ди.
Без бик еш табигатьтә булырга тырыша идек ди. Менә анда Әсәдуллаев йортыннан ерак түгел, бар иде ди булакка охшаган бер су елга. Менә без шуның янында еш була идек ди. Менә без хәзер шу елга ярында басып торабыз. Менә бу мәчет тирәләрендә гел туташ алмагачлар булган. Һәм кешеләр яшәгәннәр үз йортлары белән. Мулланың да үз йорты булган. Тик вакыт узу белән инде муллалар кулга алынган, анда агачлар киселгән. Һәм шул чордан бары менә шушы имән генә шул чорның шаһиты булып калган. Ул мөгаен аңарга инде 200 елдан артык. Ул үзенең шул чырларын хәтерли, шушы мәчетнең йортында, шушы йортында, мәчеткә караган йортта, алар яшәгәннәр Сара Садыйкова белән, аларга килгән кунакларның язып калдырган истәлекләре бар. Без примус белән җылындык, примус белән пешереп ашадык, аурамда кар ява иде ди. Алар туңалар иде ди. Менә күрәсең, ауруның бер сәбәпчесе дә булгандыр. Муса Җәлил әйтә, ул ди янып эшлиде ди, бүтән җан тәне белән ди. Һәм бүтән көчен ди салайды ди. Шуның аркасында күрәсең, аның көче дә калмагандыр. Ашау начар шартларда яшәгәннәр алар. Менә шушындый моңсу хатирәләр дә уята. Бу кешеләр имән түгел, алар алай ук яши алмый. Газиз Валитов Татарстанның хәзерге Яшел Үзән районына кергән Айдар авылында 1899 елда туган. Аның сәхнә псевдонимы Айдарский да туган авылы исеменнән алынган. Менә үзебезнең яктан чыккан кешеләрне барларга тотынгыч, Газиз Айдарский, Газиз Валитов дигән кешенең исеменә тап булдым. Бу Газиз Айдарскийның исеме популяр түгел иде. Популяр түгел. Аны искә алмыйлар. Аның юбилейлары үткәрелми. Аның туган үлгән көннәре хәтта календарга да кертмәгән иде. Мин мәктәпкә бардым да Газиз Айдарский турында укучыларга сорау бирдем. Укучыларым, сезнең Газиз Айдарский турында ишеткәнегез бармы? Әти әниләрегез, әби бабаларыгыз аның турында бер нәрсә дә белмиме? Бер Дәүләт Шиналилия дигән укучым әйтте. Абый, минем бабам ул турында белә. Бөтен нәрсәне белә диде. Менә мин әйттем, иртәгә Лилия, син бабаңнан нәрсәләр белә, язып киләле шуны. Минем әтием шулай укытучы. Ул 40 ел укытып, пенсиягә чыгып үлде. Әтием әйтә иде. Беренче Соня операсын ул Казанда караган, ул вакытта Татар педагогия техникумының студенты булган. Халык спектакльгә йөрелеп йөргән. Бу сорыннар бер вакытта да булмаган. Казан халкына түгел, тирә-як авыллардан, Россиянең төрле шәһәрләреннән операны тыңларга килгәннәр. Әтиемнең әйтүенә караганда,
опера бик яхшы сәхнәләштерелгән булган. Ойырым арияларны кучау кот-кот җырлатканнар. Биюләрне кот-кот чыгарганнар. Бик зур резонанс алган. Бу турда Россия матбугаты гына түгел, чит ил матбугаты да татар халкы опера тудырды дип бөтен дөньяга суккан. Авыл безнең шыгыр уртасында икегә бүленеп утыра. Шунда шул авылның беренче урамында кырыдан 3нче тагыларның җырлары булган. Аларның җырларын ничек булган беләм. Аннан соңгы җырларның төзелгәндә Татар халкын ниндидер тыелгысыз көч яшәгән җиреннән аерып алып, дөнья буйлап туктаусыз сәяхәттә яшәргә мәҗбүр итә. Газиз Айдарский да шундый илгизәрләрнең берсе. Айдар кебек искиткеч матур авылда бала чагалары, алма кебек матур хатыны белән шөкердәшеп яшәп ятасы Газизне аталары 10 яшеннән үк Астраханьга алып китәләр. Аннан инде ул Казанга зур артист булып кайта. Әмма күп тә үтми аңа Мәскәүгә китәргә туры килә. Мәскәүдә ул 35 яшендә тулмаган килеш үлеп китә. Шушы кыска гына гомер дәвамында ул уннарча кеше кулыннан килмәгән эшләр эшләп калдыра. Ул тудырган театр 10 ел буе элеккеге татар дәүләте Алтын Урда җирләрендә оешкан СССР буйлап таралып яшәгән татарларда туган телләрен сакларга, татар булып калырга булыша. Бары 34 ел гына яшәп, 1933 елда Айдарский үпкә авыруыннан үлеп китә. Гәүдәсе яндырылганнан соң көле салынган тартма югалган. Мәскәүгә без Газиз Айдарский эзләре. И вот мы в Москве. Нам предстоит отыскать те места, которые еще помнят нашего, ныне незаслуженно забытого земляка. Интерес к его имени у меня пробудила его супруга, известная татарская актриса и певица Сара Садыкова. Она проживала в так называемом «Доме театралов», неподалеку от театра имени Галяскара Камала в Казани. И мы были с ней соседями. И вот как-то она упрекнула меня, почему я, как писатель и журналист, ничего не написал о ее муже, ведь он достоин этого. Она мне много рассказывала о нем, как они вдвоем покоряли Москву, какой талантливой личностью он был. И вот я выполняю свое обещание.
Издавна в Москве всегда было много татар. Даже названия улиц подтверждают это. И все они, улицы и переулки, сбегаются к дому Асадулаева, к Мекке культурной жизни татарского землячества в самом сердце столицы России. Дочь Газиза Айдарского и Сары Садыковой Альфия рассказывала мне такую историю. Когда ей было лет 7, семья жила рядом с мечетью в 2 шагах от дома Асадулаева. И вот, как-то уложив дочку спать, отправились они на премьеру своего спектакля. Вдруг я проснулась и увидела, что в доме совсем одна. Перепугалась, и как была в ночной рубашке, так и оказалась на улице. Я со всех ног побежала в дом Асадулаева, так как была уверена, что мои родители могли быть только там. Потом мама, смеясь, рассказывала мне, что я выскочила прямо на сцену, где в это время как раз шел спектакль. Она пожурила меня немного, но все же попросила прощения и обещала больше никогда не оставлять дома одну. Для Айдарского эти стены были его вторым домом. Он репетировал здесь все свои спектакли, премьеры которых потом проходили с полным аншлагом. Здесь часто устраивали литературно-музыкальные вечера, на которые приходили не только татары, но и русские актеры, писатели, а также простые москвичи. Вот это и есть сердце, а точнее душа дома Асадулаева, его знаменитый зал, где было сыграно множество спектаклей. Этот зал никогда не пустовал, под его сводами постоянно звучали музыка и татарские песни. Сара Ханум говорила мне, что в Москве, тоскуя по Казани, они частенько приходили на берег обводного канала, который им напоминал протоку Булак. Мы любили гулять здесь, взявшись за руки, из белого, изогнутого коромыслом мостика кормить диких уток. Вокруг этой мечети, рядом с домом муллы, тогда был большой яблоневый сад. Забора не было, и люди спокойно прогуливались в этом саду. Но вскоре муллу арестовали, сад вырубили. Единственным свидетелем тех неспокойных времен остался лишь этот 200-летний дуб. Конечно, он помнит многое. Гости,
а их в доме Газиза и Сары бывало много, вспоминали, как непросто им жилось. И в лютый мороз согревались коптящим примусом, еда скудная, хлеб по карточкам, крупа и мороженая картошка. Возможно, это и послужило одной из причин его болезни. Мусад Джалиль писал, что Газиз полностью отдавался работе, дневал и ночевал в театре, не замечая, что ест, во что одет. Вот такие горестные думы приходят на ум рядом с этим дубом. Кешеләр имән түгел, алар алай ук яши алмый. Менә үзебезнең яктан чыккан кешеләрне борларга тотынгыч, Газиз Айдарский, Газиз Валитов дигән кешенең исеменә тап. Когда я начал восстанавливать биографии наших земляков, то наткнулся на фамилию Валитов, позднее ставшего известным под псевдонимом Аны Айдарский. искә алмыйлар. Аның юбилейлары үткәрелми. Аның туган үлгән көннәре. Увы, о нем уже не вспоминали, лишь изредка говорили как о муже Сары Садыковой. В отрывном календаре, где есть, пожалуй, имена всех почивших татарских классиков и ныне здравствующих деятелей культуры, об Айдарском ни слова. Әби бабаларыгыз аның турында бер нәрсә дә белмим. Бер дәүләтче Я пришел в школу и задал вопрос ученикам, знают ли они что-нибудь о своем земляке Газизе Айдарском. И только одна из учениц ответила мне, что слышала от своего дедушки это имя. Я попросил, чтобы она поподробнее расспросила его, и все это записала. Минем әтием шулай ук укытучы. Ул 40 ел укытып, пенсияга чыгып үлде. Әтием әйтә иде. Беренче Соня операсын ул Казанда караган, ул вакытта татар педагоги. Моему отцу, когда он обучался в Казани, посчастливилось побывать на премьере первой татарской оперы «Сыния», которую поставил Газиз Айдарский. Бу сурыннар бер вакытта да булмаган. Казан халкына түгел, тирә-як авыллардан, Россиянең төрле шәһәрләреннән операны тыңларга килгәннәр. Как он утверждал, опера настолько понравилась публике, что отдельные арии просили исполнить на бис. Ойырым арияларны кул чауып, кат-кат җырлатканнар. Тогда не только татарская пресса, но и российская, даже зарубежная печать оповестила мир, что у татар появилась своя опера. Нашу деревню разделяет глубокий ров, и там третьим, на самой крайней улице, стоял их дом. Где он стоял, я еще помню. Многодетная семья Валитовых ютилась в домике на окраине деревни. Жили плохо, бедно. По воспоминаниям Газиза, когда к весне заканчивалось зерно, то пекли хлеб из жмыха, соломы и земли.
голод и поиск лучшей доли увели 10-летнего Газиза далеко от деревни Айдар. Сначала была Астрахань, потом Казань и, наконец, Москва, где он нашел себя и свою славу, взяв себе псевдонимом имя родной деревни.